Эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Руслан Харисов. Исәнмесез. Зур автобуслар юк, трамвайлар солкын, чалылылар җәмәгать транспорты җылытылмауына зорлана. Ярдәм итегез, гаражларсыз калабыз. Тукай районы Бәтке авылында гаражлар урнашкан территорияны чистартырга телиләр. Җирле халыкка компенсация каралганмы? Даими ярдәм һәм карау кирәк. 8-нче Дельфин балалар физкультура сәламәтләндерү комплексында яңа җайланма барлыкка килде. Ул кемгә каралган? Татарстанда яшәүче 48 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның бер яңа очрагы да теркәлмәде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 17 март көнне Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 18830 очрагы теркәлде. Аларның 15486-сы терелгән. Зур автобуслар юк, шуңа күрә салкын трамвайларда йөрергә туры килә. Чаллылылар җәмәгать транспорты вагоннарының җылытылмауына зорлана. Проблеманы безнең хәбәрчебез ачыклады. Трамвай эше деподан башлана, кайбер чаллылар салондагы температурадан канәгать түгел. Алар сүзләренчә, тимер вагоннарда йөрү мөмкин түгел, чөнки бирдә бик салкын. Сәбәбе нидә? Бу хакта безгә электротранспортның эксплуатацияләү буенча генераль директоры урынбасары Вячеслав Мигунов сөйләде. Водитель при приемке вагона перед выездом на линию производит проверку всех систем и также работоспособность системы отопления. И в случае, если обнаружится неисправность, он производит замену этого вагона. Так же самое это происходит и в течение работы на линии. Башкача әйткәндә, җылытылмый торган трамвай маршрутка чыга алмый. Җылы булмаса исә вагоннарның иске булуы аркасында килеп чыгарга мөмкин. Яңа трамвайларга шикаятьләр килмәде дип аңлатты электротранспорт җәмгыяте вәкиле. Плохо обогреваем. Если на 2-3 остановки, ладно, а мне вот далеко ехать. Было холодно, конечно, да. Конкретно в этом трамвае места были теплые, обогрев был. Про другие не могу говорить. Автобус йөртүчеләр, пассажирлар агымы кимүгә зорланса, трамвайларда вазгыять яхшырак. Хәзерге вакытта салоннарның тулылануы пандемияга кадәрге күрсәткечләргә әйләнеп кайта. Пассажирлар агымы нибары 14%-ка кимрәк. Чаллыларга исә җитәкчелекнең салкын трамвайларга игътибар бирүенә, яисә язгы җылы һава торышы килү белән бу проблеманың үзеннән-үзе хәл ителүенә өметләнергә кала. Лилия Гатина, Руслан Бекмухаметов, Сергей Вильданов, яңалыклар. Ярдәм итегез, без гаражларсыз калабыз. Тукай районы Бәтке авылында яшәүчеләр Чаллы ТВ-ның кайнар элемтәсенә шундый хәбәр калдырды. Биредә яшәүчеләр сүзләренә караганда, гаражлар урнашкан территорияны чистартырга телиләр. Ә бит монда алар үз машиналарын калдыра һәм әйберләрне саклый. Җирле халык хәзер нишләргә дә белми. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Михаил Иванович Бәтке авылында инде 50 елдан артык яши. Элек мондый проблемалары юк иде дип сөйли пенсионер. Гаражында ул әйберләрен саклый, машинасын калдыра, ә хәзер барысы да үзгәрергә мөмкин. Пока ничего не говорят, пока делятся райки, а эти хотят гаражи убрать и перевести куда-то в какое-то место. А куда тут поставить их, я не знаю. Вот. А в какое место говорили? Нет, не говорили, потому что это пока не определили. Вот здесь котельная была, так там площадь такой, там здесь столько гаражей, да ничего не получится у них. Шәхси корылмаларны тиз арада азат итүегезне соралам. Мондый хәбәрләр күптән түгел барлык гаражларда да барлыкка килгән. Гаражларны 10 мартта сүтү планлаштырылуга карамастан, аларны әле моңа кадәр үк сүтү эшләре башлаганнар ди алар. Әмма Тукай башкарма комитетында аңлатуларынча, гаражлар каршысындагы территория автомобильләр белән тулы. Бу тирә-юньгә газ таралуга китерә, уңайлы мөхиткә комачаулый. В результате учета мнений жителей, поиска компромиссов, решения вопросов, мы вырабатываем определенное проектное решение, которое реализуем. Что касается этого двора, о котором там говорится, они не попадают под снос, они, подлежат перемещению. Тик менә гаражларның барысында күчереп булмаячак, аларның 20% тузган һәм яраксыз хәлгә килгән. Димәк, күчереп булмаячак. Халыкка миллек өчен беркем дә компенсация түләмәячәк дип аңлаттылар башкарма комитетта. Әмма алар бирдә безнең ишегалды программасы кысаларында барлыкка киләчәк. Балалар һәм спорт майданчыклары, яңа парковка урыннары, яшел зона һәм яктырткычлар килеп туган кыенлыклар өчен яхшы компенсация булыр дип өметләнә. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Айдар Мусин, яңалыклар.
Doimi ярдәм һәм карау кирәк. Сүз үзенчәлекле балалар турында бара. Аларның һәр кайсына диярлек реабилитация кирәк. Махсус күтәрткечләр ярдәмендә бассейннарда тернәкләндерү үзе күпкә җиңелрәк. Шундый җайланмаларның берсе 8-нче санлы Дельфин балалар физкультура сәламәтләндерү комплексында урнаштырылган. Илгарга 16 яш балда церебраль паралич диагнозы. Бір ел элек яшүсмер операция кешергән, хәзер ул күзәтү астында. Даими ярдәмгә һәм тәрбиягә мохтаҗ. Илгар дәвалау физкультурасына, массаж һәм бассейнга йөри. Без этой конструкции очень тяжело его было опускать в бассейн и поднимать. Он уже 78 килограмм, взрослый человек практически. А с этой штукой вообще будет просто прекрасно. Сүз тирә хәрәкәт аппаратлы функцияләре тайпылышлы балаларны тормышын бераз җиңеләйтергә ярдәм итә торган махсус күтәргеч турында бара. Данное оборудование у нас установили недавно, буквально неделю назад, поэтому родители еще не успели попробовать, но мы очень надеемся, что все-таки данный подъемник поможет деткам и родителям более, удобнее спуск в воду будет, более удобен, потому что есть многие детки, которые не ходят своими ножками, и поэтому родителям очень тяжело упускать ребенка в воду. Мөмкинлекләре шикле балалар өчен дәресләр атнага бер тапкыр аларның ата-аналары белән берлектә уза. Язылу өчен шифаханәдән белешмә генә кирәк. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Тәмле, файдалы һәм кулай бәядән. Улдык һәм Камчатка балыгы ярминкә күргәзмәсе шәһәрдәшләрне сөендерүенә дәвам итә. Балык деликатесларының зур ассортименты беркемне дә битараф калдырмаячак. Ярминкә Грин сәүдә үзәгендә бара. Грин сәүдә үзәгенә килүчеләрне күрүгә хуш ис каршы ала. Улдык һәм Камчатка балыгы мобиль ярминкәсендә барлыгы 35 төр балык. Шул исәптән чавыча, нерка, ак балык һәм кижуч балыгы бар. Белая рыбица очень нежная, без единой косточки, очень вкусная. Кстати, повторно возвращается с этой рыбкой. Все свеженькое. А самое главное, все коптится из свежего сырья, что позволяет сохранить все полезные свойства аминокислоты. Чавыча һәм ак балык хәтта бик таләпчән диңгез ризыкларын яратучыларны да битараф калдырмаячак. Өстәвенә әлеге балыклар микроэлементлар омега-3 һәм омега-6 май кислоталарына бай. Шулай ук шәһәрдәшләр арзан бәядән сыйфатлы уылдык та сатып алырга мөмкин. Булар барысы да үтемле бәядән тәкъдим ителә. Ноябрьдә булдылар, алдык, бик әйбәт булды, 3,5 калган, 2 менә тагы алдым. Ак балык, тагы шәбәшәмәле. Тагы менә алдык, икра. Слабосоленый алырга дибез инде, копченый, бит инде копченый ризыкларда бераз организмга ярамаган мәддәләр дә бар, шуңа күрә слабосоленый балык алырбыз дип ниятләп торабыз. Соң инде аның бит файдалы икәнен бөтен кеше белә. Выбрали белорыбицу, корешку, вкусные, свежие. Мы уже брали, поэтому понравилось, полезно. Камчатка ярларынан тәмле балык һәм уылдыкны 21 мартка кадәр Грин сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга була. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. С 15 по 21 марта долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ Грин, 1-й этаж.